Исәннәрмесез! Без сезне бик шат күрергә. Бу безнең ярым финал. Әйдә шаярт. Татарча КВН. Исәнмесез, дуслар! Сигез команда. Дүртесе генә финалга чыгачак. Кем чыгар микән? Белмибез. Менә сезнең алдыгызда безнең беренче өлеш. Дүрт команда һәм инде менә бу өлештән ике генә команда финалга чыга. Әйдәгез инде алар белән танышып китәбез, дуслар. Кунакка килделәр. Мөслим районыннан Мөслим кырмыскасы. Хеп, хоп. Арча районы Алсу КВН командасы. Гламурный чикалар Зәй районыннан авыл кабартмалары каршы алабыз. Һәм инде бер үзе герой Мамадыштан биш бармак КВН командасы. Барлык командалар дагын финалга чыгарга телиләр. А финалга чыгыр өчен аларга елмая торган смайликлар җыерга кирәк. Менә алар безнең берсе елмая, берсе моңсу, әйме? Һәм инде кем моны хәл итә? Әйдәгез, жюри әгъзалары белән танышып китәбез. Татар КВНна нигез салучы, безнең символыбыз Таштабанова Фарида Якуповна! Татарча холостяк тапшыруын төшереп акча эшләрбез дигән идек, булмады. Өйләнде дә куйды. Татар радиосы баш мөхәррире Айваз Садыров. Әйе, кем белән талашырга белми йөри, мескен. Үзе Логан машинасында йөри. Юк, юк, Логан әйбәт машина, Ренат, нормально. Әтиләр өчен, әйе. Э, шаяртам. Беренче татар инстаграм блогеры, татар малай, Ренат Галиахметов. Мәҗбүри, мәҗбүри дүртенче булып киләсе жюри әгъзасы белән таныштырам. Чөнки дүрт аның яраткан саны дип уйлыйм. Дүрт татар КВН командасының төп актеры, хәзерге вакытта Татарстан Республикасының Шаяннар һәм тапкырлар оешмасының директоры Ришат Гыймалтдинов! Буа шәһәренең үзәгендә берәр мәзәк әйтсә, бөтенесе көлә. Танылган юморист, Татарстанның халык артисты, Буа дәүләт сатира театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев! Шулай ук, шулай ук, дуслар, безнең бүген кунакта зур кеше, безнең яраткан кешебез. Ул, әлбәттә, Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генерал директоры Илшат Юнусович Аминов! Жюри әгъзалары әзер. Тамашачы, сез әзерме? Командалар, әзер дип уйлыйм. Әйдәгез, традиция буенча без булдырабыз! Афәрин! Безнең бүген ике бәйге. Беренчесе сәламләү. Сәламләүне без әзерәк катлауландырдык. Сәламләү бәйгесендә безнең йолдызлы номер булырга тиеш. Һәм инде икенче конкурс, ул әлбәттә импровизация. Сез әзерме, дуслар? Әзер, әзер булсагыз, әзерәк оештыручылар турында әйтеп китәм. Әйдә шаярт ШТК Татар лигасының оештыручылары, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар яшьләре форумы, Татарстан Республикасының ШТК оешмасы һәм Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Ярый, башлап җибәрәбез. Безнең беренче команда Мөслим районы каршы алабыз. Мөслим кырмыскасы. Мөслим кырмыскасы, Мөслим районы. Сәлам! Сәлам! Финалга чыгар өчен сез нәрсәгә әзер? Без бөтен әйбергә дә әзер, хәтта Наилдән президент ясарга. Ә мин чәчемне пеләшкә алдырмын дигән идем. Ого! Ярый, ярый. Ә, Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Без рәхмәтләребезне Алисә апа һәм Рүзәл абый Мингазовларга белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, кыздырабыз сәхнәне. Алга! Мөслим районы! Киттек! Мөслимәм, син белер бишегем, күңелле җыр бул. О, карагыз әле ничек рәхәт! Вроде бер генә кеше җитми, ә ничек рәхәт! Ә кем юк? Наил Хафизов! Ул бит үткән сайлауларда депутат булып сайланды. Наил Хафизов киң күңелле, якты йөзле, тәмле сүзле, дөрес юл күрсәтүче, алга баручы егет. Халык аңа ышанмаган кебек, ул да үз-үзенә ышанмый. Ул һәрвакыт яхшы итеп эшләргә тырыша, ләкин получается как всегда. Наил Хафизов киләчәкне үзгәртәчәк, ул сезгә киләчәк. Уф, соңга калдым. Водитель натуральный ишек. Синең кулыңда нәрсә ул? Мөслим асфальты. Бәй, нәрсәгә соң ул сиңа? Мин булмаганда таптамасыннар өчен. Наил Радикович. Һаман ияләшәлмим. Наил Радикович, кар көртләре булачакмы? Өч ай депутат булдым, берәр кар бөртеге булдымы? Юк. Ну вот. Булдыра, булдыра. Әйдәгез инде, бөтен сорауларын да хәл итеп бетердек. Хәзер киттек! Кая киттегез? Ашкышты миндә. Тагын Мөслимне бикләп килгән инде. Аның бит капкасы юк. Озын сүзнең кыскасы, Без Мөслим кырмыскасы! Экзаменда булган хәл. Син бит укымадың да, син аны бирә алмыйчаксың. Синең ЕГЭң икеле булачак. Татарга барыбер, главный тазалык. Ә хәзер сезнең өчен тәмле пантомималар. Һәм беренче пантомима өчпочмак. Икенче пантомима бәлеш. Каршы алыгыз! Сезнең каршыгызда Татарстанның халык артисты Хәмдүнә апа Тимергалиева! Һәм эстрадабызның энергичный, Energizer егете Мөнир Рахмаев! Җырлыйбыз биеп, һич тә туймыйбыз. Биибез, җырлыйбыз, бер тик тормыйбыз. Җырлап биеп торсын күңелләр, көн дә шулай үтсен гомерләр. Бик фасонлы егет булып менде сәхнә түренә. Җырлый-җырлый биюләрең бигрәк күркәм күренә. Берсеннән-берсе матур эшләнмәләр киясең. Күзләреңне уйнатасың, әй син кемне сөясең? Җырларыңда, моңнарыңда былбыллар сайратасың. Сер түгелдер инде хәзер кемне син яратасың. Галига барам әле дип гомер буе җырлыйсың. Менә шул сүзләрең белән тынычлыкны урлыйсың. Туктале, туктале. Син бит Мөнир түгел. Мөнир түгел ич син. Ә, Мөнир икән. Алкышлар, хөрмәтле тамашачылар! Сезнең алдыгызда иң якты йолдызлар! Точно Мөнир түгел. Ул ике сүзне дә кушып бергә әйтә алмый. Син бит олы бөтен җөмлә төзедең. Әлбәттә, минем исемем Мөнир түгел. Әгәр дә мин Мөнир булсам, минем өстемдә бу яшемә кадәр яшәтмәсләр иде. Ә нишләп син Мөнир фонограммасына җырлыйсың? Мөнир абый җырлый бит, миңа ярамыймыни? Хәмдүн апа, мин гомерем буе сезнең белән бер сәхнәдә җырларга хыялланган идем. Но, улым, мечты сбываются. Хамдун пром. Җырлап Күңелнең шундый мәле, суларга тәңкәләре, күрер күзгә мәхәббәтле, нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзгә мәхәббәтле, нәкъ безнең кебекләре. Сезнең алда Мөслим. Ә калганы Чартсим! Үзебез Мөслимнән кем икәнне белсеннәр, үпкән чактан эзен калдырып атма. Мөслим кырмыскасы командасы каршы алыгыз. Так, бөтен игътибар жюри әгъзаларына нинди смайликлар куясыз микән? Ага, Фәридә апа елмая, Ришат елмая, Раил абый елмая, Айваз шулай ук елмая. Биш елмая торган смайлик. Мөслим кырмыскасы, әфәрин. Берәр сүз, берәр сүз әйтергә телисезме? Хәерле кич, дуслар! Басып әйтимме? Барысы да күрсен әле. Егетләр, кызлар, Хәмдүн апа. Кызык булды, яхшы булды. Бераз ишетмәдек, конечно, кайбер әйберләрен. Но яхшы булды. Рәхмәт бик зур. Галига барам әле, сезнең йөрәктә прям мин. Рәхмәт бик зур. Беренче катнашам, шуңа куркам. Тагын бер смайл куярга була монда. Була, була, куям. Рәхмәт бик зур, кызлар, малайлар. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Ришат, җылы сүзләрең өчен. Мөслим кырмыскасы, әфәрин, озатабыз сезне сәхнә артына. Алкышлар астына, әлбәттә. Без дәвам итәбез. Сәхнәгә хәзер Зәй районы чыга. Каршы алыгыз, авыл кабартмалары. Финалга чыгыр өчен сез нәрсәгә әзер? Без финалга чыгар өчен барысына да әзер, хәтта Казанга күчеп килергә дә әзер, әгәр дә безгә фатир бирсәләр. Бергәләп бер фатирда яшисезме? Яшибез. Яшибез. Ярый, ярый. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне, әлбәттә, иң беренче чиратта үзебезнең район җитәкчелегенә, үзебезнең мәдәният идарәсе җитәкчелегенә күп итеп рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Һәм инде, әлбәттә, шушы конкурсны оештыручыларга, безне әзерләүчеләргә, безнең белән эшләүче редакторларга һәм Рамил шәхсән сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Сезгә дә рәхмәт. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Каршы алабыз авыл кабартмалары. Зәй! Воу! Каршы алыгыз сезнең алдыгызда Зәй районының иң заманча кызлары. Каршы ал, Казан! Юкка алкышлыйсыз. Сез бу шартлауны тректа булды дип уйладыгызмы? Юк, аның сырт тамыры шартлады. Ну, Фикрет, камон, не мороси! Кызлар, шушы биюегезне комсомолның 101 еллык юбилеенда биегәннән соң сезне авылдан кудылар бит инде. Менә аңламадылар шул. Без бу биюебез белән комсомолның мәңге яшь икәнен күрсәттек. Аңлата алмагач аңламыйлар инде. Ой, кызлар, депр. Депр, депр. Фикрет, син вообще не твердый. Ничек? Менә бит треникларымны киеп килдем. Кызлар, ул бөтенләй не трушный. Кызлар, сезнең сөйләшүегезне хәзер жюри аңламый башлады бит инде. Ничек аңламасын? Әнә, блогер татар малай бик яхшы аңлап утыра. Ринат, рәхим итегез, сәхнәгә менегез әле. Улым, әбиләр чакыргач, менәргә кирәк. Айлар көтәдәйләр, суларында йөзә алмыйм. Һей! Тауда карлар Менә хәзер без бу җегет белән үзебезнең бер дулкында икәнне исбатлыйбыз. Ә син оф-топ. Юк, туктагыз әле, ничек инде? Мин дә сезнең белән шулай ук бер дулкында. Мин, мәсәлән, стендап белән шөгыльләнәм. Хәерле кич, исәнмесез. Минем исемем Фикрәт, миңа 46 яшь. Мин менә бүгенге яшьләрне аңлый алмыйм. Маникюр, ябыштырылган керфек, йолкынган каш. Әле бу егетләрдәгесе генә. Күпләрегезнең әби белән йокласаң, тешсез каласың дигән мәзәкне ишеткәнегез бардыр, әйе бит? Мәзәк түгел. Менә мин хәзер ничә ел әби белән йоклыйм, минем бер тешем дә үземнеке түгел. Фикрет, без әзер. Клубта. Кызлар. Мәгез. Бу нәрсә соң? Дискотекада биер өчен төне буе валидол. Кызлар, карагыз әле нинди шәһәр егете? Каян беләсең? Соң әнә бит туфли белән балчык җырып клубка килгән. Кая, кая? О! Кызлар, мин киттем. О, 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 о. Вижу этот взгляд, глаза вверх вниз. Наловит свист, наловит пол. Игътибар итмәгез, аның судорогасы башланды. Кызлар, мин аңладым нишләргә. Алло? Вакыт җитте. Кызлар, ул вообще не варик. Really? Аның подписчиклары әз. Лузер. Так, бу чыгышка нинди нәтиҗә ясыйбыз? Юк, туктагыз әле, Рамил, ничек нәтиҗә ясыйсыз? Жюри тулы составта түгел бит. Нәрсә? Аңладым. Ринат командада урын алгач, димәк, изге урын буш торырга тиеш түгелдер бит инде, әйе бит? Фикрят Рафикович, аңламыйм нәрсә. Рәхмәт, Рамил, сүз биргәнең өчен рәхмәт, әлбәттә. Тамашачылар, без бит инде менә шундый уен карап үттек, әйме, без менә Раил Илдарович белән киңәшләштек монда, ул шундый тәкъдим ясады. Кызлар, сез финалга үтмисез. Ә менә сезнең егетегез, стендап укыган егетегез, ул шәп егет иде, шулай бит, Раил Айдарович? Шәп егет иде. Ул үзен үзе сәхнәдә тотыш, ул тавыш, ул подача. Фикрәт! Хыялланырга да ярамый инде. Ринат, бик зур рәхмәт сезгә. Вакыт соң инде, йокларга ятарга. Ой, гафу итегез. Урыныгызга рәхим итегез. Айлар көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм, һәй! Сатауда карлар ява. Кадерле тамашачы, менә без үткән өч уенда уйнап, чыннан да үзгәрдек. Заманага иярдек. Ә мин өемдә вай-фай куйдырдым. Ә мин Инстаграмда үземнең блогымны алып барам. Әйтәм, минем интернетның тизлеге кимеде. Ә мин туалетны өйгә керттем. Телефон белән утырганда кул туңмый хәзер. Хөрмәтле дуслар, сезнең алдыгызда чыгыш ясады Зәй районының җыелма командасы Авыл кабартмалары! Нинди смайликлар куябыз? Авыл кабартмалары. Ришат елмая, Ренат елмая. Барысы да елмая, ләкин менә Раил абый моңсу смайл күрсәтте бит. Э, Раил абыйга микрофон бирегез әле. Нишләп шулай, Раил абый? Мин э, гафу итенәм, хәерле кич. Э, хәзер мине сүгәләр инде алар кергәч, мине сүгәләр. Но миңа әйттеләр монда, Раил Илдарович, бер генә сомнение булса да, бераз генә. Пожалуйста, не, Монда бүтән әйбер юк бит инде, ике генә төрле. Или бусын күтәрәсең, или бусын. Шулай булгач, бер сомнение булса, минем бер кечкенә генә сомнение булды, шуңа күрә мин күтәрдем. Гафу итегез, пожалуйста. Ярый, менә шулай иттереп, бер моңсу смайл, авыл кабартмалары. Безнең алда импровизация бар әле. Ярый, әйдәгез алкышлар белән озатыйк. Озатабыз кызларны. Дәвам итәбез. Алда Мамадыш шәһәре. Биш бармак КВН командасы. Ленар, финалга чыгыр өчен син нәрсәгә әзер? Менә мин финалга чыгыр өчен бөтен нәрсәгә әзер. Ну, чыкмасам, нәрсә булу, менә куркыныч. Ярый, рәхмәтләреңне кемгә белдерәсең? Әлбәттә, инде минем беренче чиратта рәхмәтне тапшырасым килә безнең Мамадыш муниципаль районы җитәкчесе Анатолий Петрович Ивановка. Шулай ук инде безнең мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Петрович Спиридоновка һәм шулай ук безнең методистыбыз, именно яраткан, булышкан менә Роза апа Галкинага һәм өмет бөтен нәрсә кулда. Җылап җибәрмә генә. Каршы алабыз, Ленар, Бишбармак, Мамадыш, киттек! Кадерле дуслар, беркем дә белми, тик Мамадыш бу ярымфиналга бер атна алдан ук әзерләнде. Ничекме? Хәзер без сезгә аңлатып китәбез. Come on! Әнә теге атнада да да яттым мин больницада, бер апа миңа анда салды мондый торпеда. Исәннәрмесез, дуслар? Кадерле дуслар, дөрестен дә, биш бармак үзгәрде. Минем чыгышта бер грамм алкоголь булмаячак. No one gram alcohol. Шуңа күрә минем чыгышым ул никах туен хәтерләтә. Әгәр дә залда урыслар булса, салып чыгып керергә могыдлар. Ладно, яра. Инде кадерле дуслар, дөрестен дә, чирек финалдан соң мин үземнең э, ялгышларымны төзәтергә уйладым. Шуңа күрә без команданы туплый башладык. Каршы алыгыз, Шәнтек! Шуңа күрә хәзер без менә мондый команда. Ностальгия. Ладно, гафу итегез. Чынлап та, кадерле дуслар, инде менә без бу ярым финалга бик күп яңалыклар тыңладык. Хәзер сезгә аны укып китәбез. Беренче яңалык беркем дә белми. Хәбиб Нурмагомедов сары көтүенә чыккач, көн саен яңа шапка белән кайта. Илдар Хакимов Ураза аенда Уразовны тотмый. Илназ Гарипов, Илназ Гарипов гелик алыр өчен үзенең җанын шайтанга саткан. Но шайтан аның җырын тыңлагач, жәлләп кире кайтарган. Кадерле дуслар, дөрестән дә бик күп яңалыклар. Чынлап та, менә йолдызларның, менә әле күптән түгел генә Илназ Сафиуллинның кызы туган. Күптән түгел генә Салават Миннихановның кызы туган. Алар махсус Айвазның өйләнгәнен көткәннәр. Вдруг тагын шундый кияү булыр, кем белгән аны. Шуңа күрә, кадерле дуслар, инде чынлап та, сезнең каршыгызда Биш бармак КВН командасы. Озын сүзнең кыскасы, без дуңгыз колбасасы! Киттек, дуслар! Кадерле дуслар, безнең беренче миниатюра. Авылда әби белән бабай җитди сөйләшә. Тәскирә, может, бүген рольләрне алмаштырабыз? Юк инде, син чё, алай ярамый. Мин менә күршеләрдән күрдем. Әйдә, син алдан, мин арттан. Юк инде, алай вообще ярамый. Әйдә, бер генә тапкыр. Әйдә! Әйдә, әйдә, буразна, буразна! Әй, болай булгач чөеп бетерәбез. Давай, давай, давай! Кадерле дуслар, әйдәгез карап китәбез. Мамадышта беренче промоутер. Мин Мөнир Рахмаев, минем концертка килегез, рәхмәт. Мин Мөнир Рахмаев, минем концертка килегез. Мин Мөнир Рахмаев, минем концертка килегез. Хәзер, дуслар, беркем дә белми, но авылда көтүчеләр куышлы уйныйлар. Әйдәгез шуны карап китәбез. Ай, ай! Все, әбәк, син дә хәзер син куасың. Кая бара? Ах, хәзер әбәк миннән мин куам киттек. Күз алдыгызга китерегез, бомж кресло таба. Алдагы жюри әгъзасы Раил Садриев. Исәнмесез, дуслар, исәнмесез. Хәзер, дуслар, инде чынлап та без чираттагы миниатюра өчен үзебезгә йолдызны чакырдык. Каршы алыгыз, безнең йолдыз! Кем бу? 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 Ха, хәзер беләбез, яме, жюри әгъзасы борчылмагыз. Сез кем? Мин Йолдыз Гыйбадуллина. Мин сиңа әйттем бит. Кем, кем бу? Ник үзең әйттең бит, йолдыз табырга куштың. Мин танылган кеше табырга куштым. Ә, танылган. Ха, гафу итегез, Йолдыз, сез нәрсә эшлисез? Мин татар радиосында һәр иртән татарларны уятам. Ә, сез татар радиосында әтәч булып эшлисез, димәк. Петушок. Ә менә без Мамадыштан. Юк, мин сизәм, сизәм ансын. Ну, ярар, ярар. Юк, чынлап, ә менә сез радиода кем булып эшлисез? Ничек инде кем булып? Әйтәм бит, татар радиосында Уян татар, 7:00 агентлары, рекламалар өчен телефон 205 10 15. Сез нәрсә сөйлисез? Соң Айваз нәрсә сөйләргә кушты, шуны сөйлим инде. Ярар, Йолдыз, чынлаптан кызык, бәлки миниатюраларга күчербез. Әйдәгез. Әйдәгез. Күз алдыгызга китерегез, Мамадышта романтик вальс. Ленар, җитәр инде миңа щебенка сибәргә. Менә, Йолдыз, беләсеңме, мин бит синең өчен үземнең сөйгәнемне ташладым. Әйтәм бит, сиңа күптән кодироваться итәргә кирәк иде. Йолдыз, минем сиңа бүләгем бар. Мин безгә җир алдым. Чынмы? Чынлап. Шулай иртәме? Шулай иртә. Безнең хәзер каберләребез янәшә булачак. Чынлап та, кадерле дуслар, менә әйдә шаярт ул хыялларны тормышка ашыра торган мәҗлес. Инде менә дөрестән дә, Йолдыз, сиңа бик зур рәхмәт. Һәм Йолдызның тагын бүген хыялы тормышка ашты. Наконец-то аны ишеттеләр генә түгел, күрделәр дәгән. Ә ахырдан нәрсә әйтәсе килә? Мөһим түгел, йолдызмы син, кешеме син, сыермы? Чынлап, иң беренче чиратта син дус булырга тиеш. Ә сезнең өчен 6 ел буе чыгыш ясый сезнең дусларыгыз Биш бармак командасы. Рәхмәт бик зур. Биш бармак Мамадыш шәһәре. Так, жюри әгъзалары, нинди смайл куябыз? Елмаябыз, елмаябыз, елмаябыз. Раил абый моңсу смайл куйды тагын бер тапкыр. Һәм инде Ришат елмая. Дүртесе елмая торган смайлар, бересе моңсу смайл Раил абый. Тагын нәрсәдер җитмәдеме? Мин әгәр хәл куймасам, монда бу уен беркайчан да бетмәячәк. Беркем җиңүче була алмый, беркем оттыручы була алмый. Раил абый, борчылма, монда әле импровизация бар. А. Шуңа күрә монда куеп утырсаң да була Юк, әйбәт мин билгеләр. Чыннан да теге кем миңа әйттеләр, бераз генә сомнение теге вот әйтеп, нитсәң, килешмәсәң бераз генә. Минем бераз генә килешмәгән ниләр булды. Мине күрсәткәндә, мәсәлән. Ну, А, сезгә миниатюра Юк, юк, миңа ошамадымы? ошады, ошады. Ярый. Ленар, биш бармак, шундый менә нәтиҗә. Озатабыз команданы. Бер-ике сүз генә әйтеп алсам буламы? Әйе. Бер-ике сүз генә. Дөресен генә әйткәндә, бәлки Раил абыйның аның нидер шикләре булгандыр. Миңа калса, менә шушы команданы инде ничәнче ел рәттән күзәтеп барам. Әлеге команда минем дөресен генә әйткәндә үземнең фаворитлар рәтендә. Ник дигәндә, Шаяннар һәм Тапкырлар клубы КВН ул кыюларны ярата. Һәм әлбәттә инде кайбер номерлар, кайбер юмор шушы командада ниндидер чиктән уза яки чиккә якыная дип саналса да, миңа калса, нәкъ менә шушындый экспериментлар һәм чиккә барып җитү белән дә алар үзләрен башкалардан аералар. Һәм шуның өчен мин аларны хөрмәтлим һәм яхшы генә шуның өчен куям. Бик зур рәхмәт, Айваз, сүзләрең өчен. Ярый, дәвам итәбез. Безнең партнерлар турында бер-ике сүз әйтеп китәм. Безнең партнерлар, беренчедән, мәгълүмати партнер Татар радиосы. Яхшы кәеф бездән башлана 105 FM дулкыннарында. Шулай ук безнең партнер Наше место, безнең урын. Наше место һәр көнне кичке 6-га кадәр бизнес-ланчлар, купон белән десерт бүләккә бирелә. Менә сезнең креслоларыгызда купон бар иде, шуның белән безнең урынга Наше местога барыгыз. Без дәвам итәбез, дәвам итәбез. Арча районы Алсу КВН командасы каршы алабыз. Кызлар, финалга чыгыр өчен сез нәрсәгә әзер? Без аның өчен инде болай да бик күпне эшләдек. Күрмисезме әллә безнең матурлыкны? Әлбәттә, әлбәттә, бик матур кызлар. Кемгә рәхмәтләрегезне әйтәсез? Рәхмәтне, әлбәттә, үзебезнең Арча районы администрациясенә, үзебез укыган Габдулла Тукайның педколледжына һәм бу этапта безне рухландырган Әкәмәт командасына һәм Инсафка бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез, кызлар, җандырыгыз, кыздырыгыз сәхнәне. Каршы алабыз Арча Алсу КВН командасы. Каршы алыгыз, сәхнәдә Алсу КВН командасы. Арча! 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 Ох, акча! Сезнең каршыгызда Арча педагогия көллиятенең Алсу КВН командасы. Һәм без бу ярымфиналга бик нык әзерләндек. Татар малае, мин тырнак ясадым. Айваз, мин макияж ясадым. Ришат, мин прическа ясадым. Раил абый, ә мин манты ясадым. Твоя телка просто чушка, моя бэйби турбо пушка. Гафур, мин синнән күптән сорыйсым килгән иде, син кая укыйсың? Аграрныйда авыл хуҗалыгы күтәрәм. О, кызлар, авыл хуҗалыгы бүтән үсмәячәк. Назлыгөл, синең күзләрең Икәүме? Юк инде. Ничек инде юк? Әйтәм аны өйдән чыкканда нәрсәдер оныткан кебек идем. Матурым, ә мин сиңа кичә бүләк иткән чәчәкләр сиңа ошадымы? Гафур, син миңа бернинди чәчәк тә бүләк итмәдең бит. Ә Марат бүләк итте. Так, нинди Марат? Империя Цветовта доставщик булып эшләүче. Ну ярар, әйдә мин сиңа бүген онытылмаслык кич ясыйм. Дербышкида мунча ягабызмы? Да, давай. Белгәнегезчә, без булачак укытучылар һәм без педколледжда укыйбыз. Һәм безнең соңгы ел. Ничек инде соңгы? Сиңа моны җүнле врач әйттеме? Кызлар, ә сезнең уку беткәч нинди планнар? Белмим, авыл мәктәбенә кайтсам, миллион бирәләр, ягъни грант алам. Җүләр, мин ул акчага Ауди алыр идем. Кадерле дуслар, безнең КВН командасы инде өченче уенда катнаша, әмма безнең миниатюрлар әле күрсәткән юк иде. Күз алдыгызга китерегез, ярым финалга килгәндә булган хәл. Баллар ява тыныгына, күңелем сиңа ашкына. Кызлар, без нәрсәдер бәрдек. Әй, чүпрәк кенә булды бугай ул. Бирәм мин сезгә чүпрәк! Баштан машинамны бәрдегез. Һәм мыскыл итәсез. Ярар мин. Ә Уразова при чем? Ана кайгыруыннан әллә нинди сторислар куеп ята. Башта һәм аннан соң ныклап. Кайгырма, Гүзәл, кайгырма. Үзем хәл итәм барсын да. Кеше бәрдек дип торам. Тямаев икән. Фирдүс абый, ә сез монда нишләп йөрисез? Төнлә, трассада. Ха! Ул бит бөтенләй непредсказуемый кеше. Кичә күлгә кереп җырлады. Бүген түбәгә менеп. Ә иртәгә нәрсә? Ә иртәгә шимбә. Фирдүс абый, ә сез кая барасыз? Казанга. О, по пути. Әйдә без сезне алып барабыз. Юк. Бер вакытны дүрт кыз белән кайткан идем. Хатын белеп аерыла яздык. Кызлар, без точно чүпрәкне бәргәнбез. Кызлар, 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 кызлар. Фирдүс абый! Мияу. Ну, сезнең кебек ми-ми-мишкаларга ничек отказ биреп була инде? Кемнәр ул ми-ми-мишкалар? Кәкре авызлы аюлар. Кызлар, сез ниләр белән шөгыльләнәсез? Мин укыйм. Мин биим. Ә мин рульдә. Ә мин таныган җырчыларга директка язам. Кстати, сезгә язган идем, җавап бирмисез. Фирдүс абый. Кая укыйм дисең? Без Арча педколледжында укыйбыз. Аннан бит шундый күп данлыклы җырчылар чыккан. Менә Илназ Гарипов, Булат Байрамов, Рафил Җәләлиев. Танылган җырчылар? Моны алар сезгә үзләре әйттеләрме? Аның белән сөйләшә. О! Син вообще матур җырлыйсың икән бит. Ярар, миңа директка язырсың. Ә сез миңа җавап бирәсезме? Укулар ничек бара дисең? Так, заправкага 200 шәр сумнан җыелабыз. 200 сум җитми. Кем бирмәде? Мин бирдем. Мин бирдем. Мин бирдем. Безнең арабызда мишәр бар бугай. Ә мин аны яшермәдем дә. Бөтен кешегә дә әйтә алам. Фирдүс Тямаев мишәр. Ярар инде, ярар, ярар, ярар. Җырлап түләрмен. Эй, яратыгыз! Әйдә дә музыка побольше, давай, давай, не жалей. И алкышлар. Гади генә түгел, минем сөйгән ярым, әйтерсең әле чәчәк бәйләме. Аклык сафлык чәчкән Шушы чәчәк белән Язмышымны бергә бәйләдем Гади генә түгел Хәзер дөньялары Тормышның күп авырлыклары Әйдә шаяр дөнья Дөнья онытыла Бөтен кайгыларның дәвасы Чишелмәсен иде Безнең юлларыбыз Иң яраткан уен булганы Рәхмәт диеп Сезгә, дуслар, рәхмәт әйтәм Залларыбыз тулып торганы Менә шулай шаярып яшәгәндә генә, үз-үзеңнән килгәндә генә тормыш рәхәт, тормыш матур. Шаярып яшәгез. Рәхмәт сезгә. Сезнең каршыгызда Татарстанның атказанган артисты. Һәм чуть-чуть живодер. Һәм чуть-чуть маңгаеңа эләгә. Фирдүс Тямаев! Һәм сезнең каршыгызда бүгенге бәйрәмдә иң кызык, иң супер, иң матур, иң чибәр кызлары Арча районы Алсу командасы. Ну скажите, что вы молодцы. Рәхмәт! Алсу КВН командасы Арча районы! Раил абый елмая! Айваз елмая, Фәридә апа, Ренат, Ришат елмая! Барысы да! Фирдүскә эләкте. Ярый, әйдәгез, берничә сүз. Э, Нинди хисләрегез, Ришат? Беләсезме, мин э, бу Алсу командасына, бу кызларга фестивальдән үк гашыйк булдым мин аларга. В этом признался дип әйтим, дамы? Ну, бүген, кызлар, сез просто огонь. Чыннан, огонь просто. Рәхмәт бик зур, кызлар, әйдәгез алкышлыйк, тагын бер кат. Ришатка зур рәхмәт. Ренат, сиңа ошадымы? Әлбәттә, ошады. Бүген барысы да тора бездә. Торып сөйлиләр. Торып инде, әйе. Ә? Кызларга бик зур рәхмәт. Фирдүс абыйга бик зур рәхмәт. Менә барыбер Фирдүс абыйның бит положениесен беләсез, әйме, күбегез. Шуңа да карамастан, үзеннән көлеп, шуны мине сүндерәләрме соң? Әйе. Шуңа да карамастан, үзеннән көлә белә, әйме, үзенекен теге югалмый. Кызлар молодцы. Лайк. Лайк. Зур рәхмәт, кызлар. Афәрин. Әйдәгез алкышлыйбыз. Чыннан да бик мощный булды бу чыгыш. Ярый. Шуның белән безнең э, беренче өлешнең сәламләү бәйгесе тамам. Без импровизациягә күчәбез. Барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз. Сезнең алкышлар астыннан. Импровизация бәйгесе. Без оештыручылар таптык кызык яңалыклар. Хәзер шул яңалыкларны без экранда күрсәтәбез һәм инде командалар шул яңалыкларга нинди комментарийлар әйтергә тиеш яки ниндидер кызык җавап. Каршы алабыз импровизация бәйгесе. Һәм инде безнең беренче яңалыкны экранга экранда депутат мәктәп укучыларының өй эшен киметергә тәкъдим итә. Так, Мамадыш. Ничек укыдым, киләчәк шундый булырга тиеш. Ярый. Башлап китте, киттек. Арча. Депутатлар берәр нәрсә тәкъдим итә беләмени? Арча булды бу. Менә бит депутат, әйдә, Наил. Мин әйттем, шулай булачак! Наилгә ышанабыз без. Ярый. Тагын бармы вариантлар, дуслар? Вариантлар булмаса, әйдәгез, э, дәвам итәбез. А, туктагыз, бар, Мөслим. Карагыз әле бу матур кызга. Мин аңа гашыйк булдым. Тем более аның өй эшләре дә әз. Арча. Мәктәп нәрсә икән ул? Ай, кызык. Әйдәгез дәвам итик. Икенче яңалык. Ага, Татар-информ, безнең партнерлар шулай ук. Иммунитетны ныгыту өчен диетологлар тозлы кәбестә ашарга киңәш итә. Менә шундый яңалык кызлар өчен, әйме? Юк, малайлар өчен дә. Әйдә, Ренат. Мин бит ул кәбестәдән тудым. Әйбәт. Мамадыш. Туйдырды бу депутатлар үз законнары белән. Дәвам итәбез. Әйдәгез, киләсе яңалыкны карап үтик. Ага. Россия кешеләренең яртысыннан артыгы үзе белән самолетка ашарга алуы ачыкланган. Так, Мөслим. Значит, яртысы өйдә ашап килә. Кызык, кызык. Зәй. Элек юлга чыкканда атка ашарга алалар иде, хәзер самолетка ашарга алалар. Яхшы. Яхшы, Ленар, Мамадыш. Бу хәл миңа Мамадышны хәтерләтә. Ярты халык ач, ярты халык тук. Социаль юмор китте монда. Арча. Самолет итә. Ай, әллә нәрсә дә әйтергә була монда. Әйдә, Мөслим. Решим вопрос. По-любому. Арча. Әби тыкты, нишләтәсең инде? Все, әйдәгез, дәвам итәбез. Тагын бер яңалык. Ага, тракторчы блогер Василий. Моның өчен көне буе шуның белән утырырга кирәк. Мөслим. Татар малай, бу сезнең коллега. Конкурентдыр. Ярый, Арча. Гашыйк булдым. Ярый, Мамадыш. Тракторчы блогер Василий. Моның өчен көне буе шуның белән утырырга кирәк. Депутатларга җавап. Афәрин. Ярый. Шуның белән беренче өлешне, беренче өлеше тәмам. Дәвам итәбез. Безнең импровизациянең икенче өлеше, ул да булса жюри әгъзаләреннән берничә яңалык. Берничә яңалык. Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез, Фәридә ападан башлыйк. Алкышлар Фәридә апага. Фәридә апа. Быел Татар лигасына 25 ел юбилей. Быел Әлбәттә. Быел минем дә юбилей 60 яшь тулды. О! Ничек бу юбилейларны совместить? Ничек бу ике юбилейны кушырга? Кушырга. Әйдәгез, дуслар, уйлыйбыз. Арча. Фәридә апа, сезгә дә манты ясыйм микәнни? Ничек ике юбилейны кушырга? Фәридә Якуповна, миңа калса кушарга түгел, алырга кирәк, яшь саны кими бит. Ярый, бик зур рәхмәт, Фәридә апа. Дәвам итәбез. Татар малай. Каршы алабыз татар малайны. Шундый сорау, э, быел бабай мунча төзеттерде, әйме? Икенче көнгә, әйе, гараж төзикме ди. Ничек уйлыйсыз, тагы нәрсә төзетер микән? И. Мунча төзетте, икенче көнгә гараж төзибез ди, тагы нәрсә төзетер микән? Сүттерә башламаса ярый инде. Афәрин! Арча бәрә бүген. Ярый, бик зур рәхмәт, Ренат. Тагын бер сорау. Әйдәгез, тагын бер сорау бирик. Айваз Садыров! Әйдә. Э, билгеле булганча, 2019 э, ел минем э, тарих битләрендә өйләнү белән истә калачак. Өйләндем, ләкин элеккеге гадәт буенча гел өйгә унда, унбердә генә кайтыла. Хатынга ул ошамый, ничек аңлатырга? Так, бик яхшы сорау булды бу. Барлык өйләнгән егетләргә кызык хәзер, әйме? Так, Мөслим. Элеккеге гадәт буенча төнге унда, унбердә генә өйгә кайтыла, хатынга ничек аңлатырга? Ну, кайтасың да инде. Менә Арча кызлары мантый пешергән, и шуны ашадым дисең. Рәхмәт. Арча. Унда, унбердә генә кайтыла. Хатынга ничек аңлатырга? Әйдәгез, үзем шалтыратып сөйләшәм. 2019 ел минем өйләнү генә түгел, аерылу белән дә истә калуын теләмим. Брат, син бит инде, син бит инде тәҗрибәле. Әйт әле, унда, унбердә кайтып хатынга ничек аңлатырга? Йокла, хатын, 10.00 агентлары. Әйбәт. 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 Мөслим тагын бер тапкыр. Элеккеге гадәт буенча өйгә төнге унда, унбердә генә кайтыла, хатынга ошамый, ничек аңлатырга шушы галәмәтне? Хәерле иртә, Австралия! Кызык, шулай ук, шулай ук кызык. Ярый, Зәй. Хатынга ничек аңлатырга? Бу сезнең өчен сынау, аңлатырга кирәкми. Үтәргә кирәк бу сынауны. Рәхмәт. Хатынга ничек Мамадыш. Хатынга ничек аңлатырга? Менә шулай башлана инде. Башта хатынга аңлатасың, аннан соң бабайга гараж төзисең, мунча ташыйсың, менә шулай китә. Ярый, все, стоп, стоп игра. Моның белән импровизация тәмам, дуслар. Алкышлар барлык командаларга. Жюри әгъзалары бик дулкынлы мизгел. Кем безнең финалга чыгачак? Беренче өлештән ике генә команда. Һәм башлап җибәрәбез. Мөслим кырмыскасы, Мөслим. Елмаябыз, елмаябыз, елмаябыз. Һәм бер моңсу смайл, дүртесе елмая торган смайл. Кызык. Дәвам итәбез. Арча, Алсу командасы. Дүрт елмая торган смайл һәм берсе моңсу. Дәвам итәбез. Зәй авыл кабартмалары. Моңсу, елмаябыз, елмаябыз, моңсу һәм елмаябыз. Өч елмая торган смайл һәм икесе моңсу смайл. Һәм инде Мамадыш, биш бармак. Өчесе елмая, икесе моңсу, дуслар. Һәм дусларыбыз, безнең нәтиҗә. Ике команда гына безнең финалга чыга. Һәм инде безнең Зәй шәһәре һәм Мамадыш шәһәре җиде смайл җыйдылар. Алкышлар бирик командаларга. Һәм Мөслим кырмыскасы һәм Алсу командасы тугыз смайл җыеп финалга үтәләр. Алкышлыйбыз безне ике финалист булды, дуслар. Котлыйбыз сезне. Жюри әгъзалары, бу уен турында тагын берәр берничә сүз әйтсәгез, бик шәп булыр иде. Раил абый, ничек сезгә? Кайсы команда ныграк ошады? Нинди хисләрегез? Юк, ошады, бөтен команда ошады. Һәр команданың ниндидер үзенчәлекле чыгышы бар, җавабы бар. Но мин башта менә алар өчен, Мөслим өчен курыккан идем, мин әйтәм, болар хәзер менә нишлиләр инде? Чөнки минем кебек яшьтәге кешеләр дә бар. Ну ничего, молодцы, Наиль. Ну, кайтканда син ишәк белән кайтма инде, брат, бүтән нәрсә белән кайт. Килгәндә ишәк белән килгәнне күрдек. Ну, вообще нормально, молодцы. Күңелләрегезне төшермәгез. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур, Раил абый. Тагын бармы сүзләр? Ришатка бирегез әле микрофон, зинһар өчен. Ришат, әйдә. По традиции, хәерле кич. Кызлар, малайлар, апалар, абыйлар, егетләр, кызлар. Бүген бик тә шундый көчле көн. Бүген КВНга һәм Шаяннар тапкырлар клубына, татар телендә үтә торган КВН уеннарына 25 ел. Хәтта бүген менә бу командаларга карап, мин бер әйберне аңладым. Бу командалар ел башыннан да ким, да, ярты елдан да бераз артык, может. Әйе, бу командалар быел гына җыелды. Әйе. Уйныйлар, бу сәхнәгә чыктылар. Бар сәхнәдә булган мәзәкләр димиме, мәзәк анекдот булмады монда. Шаяртулар. Шаяртулар, әйе, барысы да үзләре уйлап чыгарган. Аларны аңа беркем дә өйрәтмәгән. өйрәтмәде. Гусман кебек әйтәм, дамы? Беркем дә өйрәтмәгән. Сезгә бик зур рәхмәт. Сез бик текә. Барыгыз да. КВНны калдырмагыз. Уйнагыз. 2020 елда яңа Әйдә шаярт уеннары булачак. Калдырмагыз ул уеннарны. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Сез бик зур эш эшлисез, дуслар. Рәхмәт бик зур, Ришат. Һәм инде Фәридә апа йомгаклый. Мин поддержу име, менә уенны калдырмагыз. Уйный-уйный остарасыз. Име, это, бу мизгелне матур, кызык мизгелләрне әле хәтергә алачаксыз. Шуның өчен кәефләнеп гел уйнагыз, дәртләнеп уйнагыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур, Фәридә апа. Ярый, шуның белән, шуның белән безнең ярым финалның беренче өлеше тәмам. Дуслар, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.